Чираттагы котлау хаты үзенчәлекле. Чөнки бер гаиләдә бердән 2 бәйрәм. Бүген 24 апрель көнне яраткан әниебез, әбекәебез Юнусова Равилә Исмаил кызы матур юбилеен каршылый. Аңа 65 яшь тула. Шулай ук Сызран шәһәрендә гомер итүче кызыбыз, оныгыбыз, сеңелебез Юнусова Эльнара Илдар кызы да бүген 14 яшьлеген билгеләп үтә. Аларны икесен бергә котлап китәр идек, дип язганнар тормыш иптәше Вилдан Мясумович, кодасы Наил абый Сафаров, улы Илдар, килене Эльмира, оныгы Эльнара. Нужа арбасын бергә тату гаилә буларак тартуыбызга 44 ел тула, дип яза башлаган хатны Вилдан абый. Тормыш иптәшем белән икәү 2 балабызны, кызыбыз Лилия һәм улыбыз Илдарны тәрбияләп үстердек. Равилән гомере буе колхозда бухгалтериядә хезмәт итте. Әни буларак та, хатын буларак та ул бик матур кеше иде. Бәйрәм белән котлап, бала оныклары, мин тормыш иптәше дә бүген аны бары олылап, яратабыз һәм хөрмәт итәбез дип әйтер идек. Син үзеңнең гомереңне матур итәсең. Бу юбилеең үзеңнән соң тагын бик күп бәйрәмнәр китерсен. Саулыгың какшамасын, тормышка карата мәхәббәтең арта гына барсын. Мин тормыш иптәшең белән бергә тигезлектә, бала оныкларыбызның бәхетенә генә куанып, яшәргә язсын. Бүген Газиз әнкәемнең, хатынымның бәйрәме. Оныклары алып килде аңа чәчәк бәйләме. Аз булыр күк төрлеләрен сиңа бүләк итсәк тә, сиңа диеп биек күктән йолдыз алып җитсәк тә. Котлы булсын юбилеең, 65 ул аз әле. Алда әле күпме бәхет, күпме шатлык бар әле. Шулай ук бүген балабыз, оныгыбыз, кызыбыз Эльнарага да 14 яшь тула. Үз әбисенең туган көненә бүләк булып туган, йөрәк пара бездә, дәүләт алдында тулы шәхес булып, паспорт алу көненә иреште. 7нче сыйныфта бик тырышып укый ул. Без якыннарына карата бик җылы күңелле сабыебыз. Дус ишләре дә аны гадел, ачык күңелле булуы өчен яраталар. Без анарга ихластан саулыклы, исәнлекле булып үсүен телибез. Юлларында начар кешеләр очрамасын, фәрештәләр үзләре сине саклап йөртсеннәр. Балачактан әкрен генә сау буллашып китәсең. Яшүсмер дигән мизгелгә сизмәдек тә җитәсең. Карыйбыз да, сыкланабыз, күзләр генә тимәсен. Янәшәңә начар кешеләр хәвеф-хәтәр килмәсен. Гомерләрең матур булсын, җырдай сыман җырлансын. Авырлыклар һәм киртәләр юлларыңда булмасын. Барыбыз да сине бергә бигрәк тә яратабыз. Бәйрәмеңдә бары бәхет, шатлыклар таратабыз. Кадерле, гүзәл тантаналарын каршы алучы милләттәшләребез, бар теләкләр кабул булсын. Икегезнең дә гомер бәйрәмнәре котлы булсын. Алдагы җырны бүләк итеп кабул итегез. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Günün yakı bulsun, barandı da yolağıma. Bәхетле bulup paydı kürme, sağışlarga uralma. Tuğan günün yakı bulsun, barandı da yolağıma. Arama ağır sularga yaşlığını sızlanıp, oturma tuğan günde yaşlarını ışılanıp. Gitsin jiller nazlap seni, baş gitsinler koyunlar, sayrar kuşlar koyun sayın, sinde yılla sayraplar. Bәхетле bulup koydu kürme, sağışlarga uralma.
Tuğan günün yaktı bulursun, Varangıda yoğalma. Bəxtli bul, qayğı görmə, Sadışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulursun, Varangıda yoğalma. Barınızda kutlayın. Tuğan günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Güdüller gibi sarılanma, kışlar gibi ağarma. Şeyler kebek yağımla bul, ömürdü bağla nazlarga. Gelir bəxit, bir gündürüp şadlığında küp olur. Aziz elken bulak gitken, inzur bulak şul bulur. Bəxtli bulup qayğı görmə, Sağışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulursun, Varangıda yoğalma. Bəxtli bulup qayğı görmə, Sağışlarga uralma. Tuğan günün yaktı bulursun, Varangıda yoğalma. Tuğan günün yaktı bulursun, Varangıda yoğalma. Varangıda yoğalma.